Hayırlı kеш. Ramazan ayı ahırına yakınlaşa. Ozanda aның nindi şoralar, nindi işteliktagi iftarlar bilen ütkenen sosyal şilterlerden künde көріп, birni kadar netice yasarga mümkün. Әміне авыл җирлегендә ураза ничек узды икән? Bir fikirde, bir дулкында булып уразасында тотып, таравих намазларына да килеп йөрүчеләр күпме авылларда. Мәхәлләләр үсәме, картаймыймы һәм авыл тормышын хәл итүдә нинди урын тота. Студиябыз кунаклар белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Бүгенге көндә татар авылларында ничектер мәчетсез авыл дип күз алдына китерүдә мөмкин түгел мондый вазгыятны. Һәрбер авылда мәчет бар. Бүгенге көндә дә тырышып мәчетләрен яңартучылар яки гомумән мәчет булдыручы авыллар бар. Меценатлар җитәрлек, авыл халкы моңа битараф түгел. Ләкин барыбыз да беләбез бит инде, халык санын алуда моны күрсәтә, авылдан халык китә. Авылда яшәүчеләрнең саны кими бердән, икенчедән яшьләре олыгая бара. Авылларда, татар авылларында мәчетләребез буш түгел микән бүгенге көндә? Монда инде журналистлардан күбрәк сорарга кирәктер, алар аралашкан белгән кешеләр. Рәшит абый, сездән башласак. Инде авыллардан кеше китәме дигәндә, мин беренче рәттә Чуашстанның Комсомол районындагы Тукай авылыннан башлар идем. Ул инде бердән-бер дип әйтмәс идем дә инде. Менә иң гаҗәбе миңа шул тоелды. Күп авыллардан бит кеше китәбез дибез. Анда кеше китми. Менә анда бүген көндә мәктәптә 348 бала укый. Бір Тукай авылыннан гына бу. Һәм аның төп сәбәбе дә китмәүнең анда менә шу 3 буын бергә яшиләр. Алар да теге Нижа якларындагы кебек дип әйтим, Мордовия якларындагы кебек теге мәчетләр саны артыннан кумыйлар, бер генә мәчет. Әмма мәчетләр тулы була, намазларга җыелалар, иртәнге намазда да җыелалар, иләдә дә, икендедә дә. Әлхәмдулилла, анда җыелалар. Әмма мин әле күптән түгел генә Оренбургның Әсәкәй районындагы Яңа Солтангыл, Иске Солтангыл авылларында булып кайттым. Менә ул якта ни кызганыч, һәр авылда мәчет булса да, анда инде авыл советында Дагын Корбанай дигән авыл бар, һәрбәсендә мәчет бар, әмма мәчеткә йөрүчеләр 10-тән артмый. Ни кызганыч, менә әйтик, Иске Солтангылда хәзрәт белән сөйләшеп киткән идек. Мәйтәм, менә Казанда яхшы мисал бар, үрнәк бар. 1000 еллык исемендәге мәдрәсә Ильяс хәзрәт мәйтәм Рамазан ае сайын шәкертләрен җибәрә. Нигә сез дә сорамыйсыз? Без Оренбургтан Хусейния мәдрәсәсеннән сораган идек. Безгә анда бит урыс телендә укыталар. Я казахларны җибәрәләр, я татарча бик белмәү өчен начар белүчеләрне җибәрәләр. Безгә инде урысча аңлатулары бик сәер. Шуңа күрә без инде аларны көтмибез дә, килмәсеннәр дә дип әйттеләр. Балаларны сез телгә алган Тукай авылында белгәнемчә, хәтта бүтән мәсьәләләрне дә мәхәллә хәл итә. Анда авыл советы да, председатель кебек кеше дә юк. Анда менә шул аларда булган ниндер мәхәллә хәл итә. Алар бар, авыл советы бар, ләкин мәхәллә аерым, авылның эчке мәсьәләләре мәхәллә системасы буенча эшләй. Авыл советы бар дигәндә генә мин сезгә генә төзәтмәкче булам. Инде яңа үзгәрешләр килде. Хәзер элекке районнар бетте дигәндә муниципаль округлар булып калдылар алар. Һәм инде булар дөресен әйткәндә төзекләндерү һәм уңайландыру идарәләренең райондагы бүлекчәләре булып калдылар. Аның начар ягы шунда, ул менә Нижгайда да шулай. Анда инде әйтик, элек бит авылның үзе түләгән теге транспорт салымыннан, шоферлар салымыннан калган акча авылның үзендә каладыр. Хәзер тупты район үзәгенә китә, һәм район үзәгеннән районнан чиктелиләр, шулай бүләләр. Булар инде бу бүлекчә генә булып калдылар. Һәм шунысы кызык. Менә аларга әйттеләр, хәзер һәрбер авылда, әйтик, шу Тукайда да, башка кичкенә авылларда да мәхәллә оештырыгыз дип. Ул Чынбарлыктан ди мәхәллә бар инде, ул 131 федераль закон нигезендә үз идарәләр оештырырга мөмкин. Инде менә хәзер инде һәр авыл гына түгел, һәр урамда үз идарә оештыралар. Аның ни өчен сорадык бу сорауны? Чөнки менә бездә Татарстанда мәхәллә дигәндә нәрсә истә тотыла икән. Безнең белән элемтәдә Skype аша Радиф хәзрәт бар. Менә аннан сырыйк әле. Мәхәллә дигәндә без нәрсәне күз алдында тотабыз? Мәхәллә мәсьәләсенә килгәндә, шушы ислам динен тотып яшәүчеләр үзара берләшәләр. Һәм инде ислам динен торгызу өчен, авылларында дин булсын өчен мәчет нәрсәдер төзергә үзара килешәләр. Ягъни инде мәхәллә дигән сүз, ул иң кимендә закон тарафыннан 10 кеше учредитель берләшеп, алар үзара дини оешма төзергә тиешләр. Аннан инде алар берләшеп, үзләре шушы канун, закон тарафыннан үзләренә рөхсәт ителгән, мәсәлән, мәчет төзү булса, ниндидер хәйриячелек эше булса, шулар белән шөгыльләнә алалар.
10 кеше дип әйттегез сез, бу 10 кеше бит инде гадәттә авылларда мәчеткә йөрүче гомумән кеше саны да шул 10нан артмаска мөмкин. Рәшит абый әйтеп узды. Әлбәттә инде күрше тавыгы симез була, ул һаманда борылабыз да карыйбыз без Чувашстан ягына. Ләкин уртача алсак, Татарстан авылларында 10-15 кеше йөрүчеләр бар. Җомга намазы турында сүз бара. Һәм аларның яшьләре инде әйтик пенсиядан узган, пенсия яшеннән узган кешеләр алар. Бу очракта без мәхәлләләр системасы кирип китер, чын мәгънәсендә эшләр дип өметләнә алабызмы соң? Әлбәттә, бөтен кеше намазда да булмаска мөмкин. Бөтен кеше теге мәчеткә дә йөрмәскә мөмкин. Элегрәк вакытларда мәчет төзегәндә, мәхәллә оештырганда гомумән инде имам үзе генә булган гадәттә. Мәсәлән, безнең Кукмар районында үзе Камырша авылныкы хәзрәтнең әйтә торган сүзе бар иде. Мәчеттә кем булды дигәч, мин булдым, үзем булдым, Зәки булды дип. Теге алар бөтенесе бер кеше бит инде. Ләкин барбер мәхәлләне оештырганнар, анда җирлек башлыгының да әлбәттә инде ярдәме кирәк, авыл мәхәллә халкының да активистларының да ярдәме кирәк. Шулай мәхәллә оештырып мәчет төзегәннәр, ләкин инде изге урын буш булмый дип, барбер мәчет Аллаһка шөкер инде әкрен-әкрен тула, яшьләр дә килә, оллар да килә, тартылалар. Шуңа күрә мәчет төзергә мөмкинлек бар икән. Мәчет төзелә, әкренге Аллаһ Тәгалә барбер урыннарны буш тотмый, Аллаһка шөкер. Мәчет булган авыллар бар, бәрәкәтле авыллар, имин авыллар, авылларны мәчет саклый, Аллаһ рәхмәте. Бик зур рәхмәт. Бик кадерле мәгълүмат булды бу. Ягъни мәхәллә төзү өчен намазда булуың мәҗбүри түгел. Монда бит инде сүз бара, җәмәгать оешмасы буларак, һәм инде авылның эчке тормышын көйләп торучы институт буларак мәхәлләне эшләү. Мәчеткә кеше йөрсен өчен нәрсә эшләргә кирәк дигән сорауны куярга кирәк. Миңа калса, мәчеткә кеше йөрсен өчен балаларга дини гыйлем бирергә кирәк. Балаларга дини гыйлем бирмичә, мәчеткә кеше йөрүчеләр булмаячак, булса да бик аз булачак. Мәчеткә бүген имам ничек билгеләнә, кем җибәрә аларны, кая укыталар һәм гомумән мәчетнең лицензиясе булырга тиешме дини эшчәнлек алып барыр өчен? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң беренче сүзләремдә мактау сүзләрен әйтәсе килә Аллаһ Субхана Тәгаләгә тоткан уразаларыбыз фақат Аллаһ ризалыгы өчен генә тотыла. Котлычы килә якынлашып килүче ураза гаете белән. Дәүләтебезне, Татарстан дәүләтен, мөфтиятне, мәхәлләләребезне, дин кардәшләрен һәм дә инде Татарстандан да яшәүче һәрбер кешеләргә. Имамны безнең Татарстанда билгеләп куялар мөфтият. Демәк, авыл кеше үз арасында менә бу кешене куябыз дип сөйләп, рекомендация була, рекомендация. Но азакы сүзне әйтә инде безнең мөфтият әйтә. Мәхәллә төзелгән очракта мәхәллә бар, орган буларак, ул теркәлгән, һәм аның бит инде бер төрле совещательный булса да тавышы булырга тиештер бит инде ул мәхәлләләрнең. Алар бит инде без авылыбызның мәнфәгатьләрен кайгыртучы кешеләр буларак теркәлдек. Менә безгә шушы имам кирәк. Анда әйтергә кирәк, булай дип әйтергә кирәк, инициативный группа. Шул инициативный группа арасында булырга мөмкин бер алдап әйдәп баручы, алдан әйдәп баручы кеше. Башта шул кеше йөри инде, әгәр дә инде киләчәктә дә ул кешенең бөтен ягы белән туры килсә, аны инде мөфтият куярга мөмкин имам итеп. Һәм инде 5 ел сайын сертификация уздырыла, һәрбер имамның бу үзенең урынына туры киләме юкмы дигән. Минем инде теге сорауга кайтасы килә. Мәхәллә, авыл мәчетләре яши, ничек яши? Имамына ничек яшәгән без рекламадан сөйләрбез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясендә авыллар, дөресрәге татар авылларындагы мәхәлләләр турында һәм бу система турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Без әлеге мизгелләргә ачыклап өлгергән мәгълүмат шуннан гыйбарәт: мәхәлләне 10 кешедән торган инициатив группа оешып, терки ала, һәм инде ул шундый авылның эчке тормышын кайгыртып торучы бер төрле оешма буларак үз эшчәнлеген башлый. Һәм тагын бер мөһим әйбер, мәхәллә дигәч тә инде мәчет ягына гына карарга димәгән, авыл дигән вакытта аңа намаз укымаган кешеләр керсә дә ярый. Бүгенге көндә Рәшит абый әйтеп узды, мәхәлләләр инде авыл советлары бер-берсенә кушылып килгән заманда мәхәлләләре булган авыллар отагына. Шуңа күрә моны мыекка чорнап куярга кирәк. Шулай да, Рәсим, без инде теге дин өлкәсендәге
күп юлларда йөргән журналистик өлкәсендә кешеләр белән сөйләштек. Инде синең күзлектән карыйк. Теге туры яза торган кеше син һәр вакытта да, беркайчан да тукталып калмый торган, шуннан да шулай тынычлап сөйләшерлекме бүгенге көндә мәхәлләләрнең хәлләре? Беренчедән әйтәсе килә, менә берничә елларлык мин урын Әгәҗәр районыннан, Исәнбай дигән авылдан бер 3 кеше киләдер җомга намазына. Хәзер инде күбәйде, 70-15 дә булып чыга инде ул. Яшьләр дә бар арасында, мин аны танымыйм да инде кемнәр икән дә белмим. 15 димәк күп әле ул. Ну, нормально инде, җомга намазы өчен 15 кеше ул авылда, Татар авылында бик нормальный сан. Инде нигә килгәндә, менә ничегрәк аларның хәлләре, нәрсә эшләр, менә дини тәрбия кирәк дип әйттеләр, менә катнашучылар, әйме. Әлбәттә мәчетне карап торырга кирәк. Аңсаның тагын бер зур мәсьәлә, әгәр инде мәчетне карага акча су икән, кеше су икән эшләргә, әйме. Аны бит инде чистартып торырга кирәк, карап торырга кирәк, утырышын түләргә кирәк, идәнне жуарга кирәк. Шулар булмаса, теге аның кешесе килмәскә мөмкин. Даже киләс килеп торса, ул бит лучше өендә намаз укый. Чем анда теге мәчет ябык та булырга мөмкин. Салкын мәчеттә булырга мөмкин. Хәзер бит инде заманча технологиялар, газы бар, бөтен нәрсәсе бар, әйме. Аны эшләргә була. Менә без инде карап торабыз, теге яңалыклар, күп кенә мәчетләр ачыла соңгы арада, әйме. Теге даже Казан тирәсендәге районнарда, ләкин анда теге төзү бер нәрсә, аны әле карап та торырга кирәк. Ул инде теге нормальный хәл. Теге менә мин районнарда күп йөрим. Теге татар авылларында битен безнең Татарстанда бит инде күбрәк татар авыллары, анда инде мәчеттә җомга намазларына кирип чыккалым, әйме. Ләкин теге мин бик күп кеше күрәм дип әйтә алмыйм. Анда барыбер әле теге шундый замана, бәлки теге эшләрдер инде кеше бит эштә акча эшләре килә. Инде барыбер кеше саны әле ухатлы мин әйтә алмыйм. Менә бездә шундый ислам дине бик теге үсештә дип әйме, кешеләр бик күп дип, теге мәчетләр тула дип әйме. Әлбәттә, гаит намазында кешеләр саны әйбәт. Авыл халкы килә, теге бездә бит теге традиция дип әйтсәң дә була, әйме, теге татар милләте гаит намазына килеп йөргән һәм йөрәчәктер дә дип өметләнәбез инде. Һәм анда авыл халкы гына түгел, анда шәһәрдән дә халык кайта авылга, алар да килә, шуның белән авыл мәчетләре тула. Бүген мәчет нинди акчага яши соң? Әңгәмәдәшләр, мәчет яшәсен өчен, мәчет эшләсен өчен гыйлемне матур иттереп җиткерә, Коръәнне һәм яшәү дәверен җиткерә белә торган имам кирәк. Әгәр дә салырга була мәчетне матур иттереп, биек иттереп, зур иттереп, әгәр дә анда вага сөйли торган, яхшы вага сөйли торган, үтешле вага сөйли торган имам булмаса, ул мәчеткә кеше йөрми. Менә без бит үткән җомгада безнең килеп китте Рөстәм Хәдрәтдин Нуров. Әле хәзер дә сөйләп йөриләр аның вагазын. Без менә ошарга тиеш үзебезнең менә шул абруйлы имамнарыбызга. Әгәр дә үтешле тәрбия алганда, тәрбия хәзер кайда бар тәрбия? Тәрбия бер юк дип әйтсәк тә була. Укытучылар әйтә, өйдә тәрбияләгез ди, балагызны ди. Әтияне әйтә, без мәктәпкә бирәбез, мәктәптә тәрбияләгез диләр. Без уңга сулга йөртмибез кешеләрне. Җомга көнне киләләр, без сөйлибез. Үтешле. Без хәзер мәңгелек темаларга кирип китәбез, Рәшит абый. Менә конкрет шундый сорау бар. Бу мәңгелек тип гафу итегез инде, мәңгелек түгел. Мәчет ничек эшләргә тиеш дигәннән бу. Көчле имам булса, аңа килә бизнесменнар да киләчәк. Зур-зур дәрәҗәле урында эшләгән кешеләр дә киләчәк. Алар белән сөйләшергә кирәк, алар белән аралашырга кирәк. Менә Атхамын үзебезнең мәчеткә кайтам инде мин. Безгә берничә ел эшләгәчтән балаларга әйт үткәрә башладык. Үткән ел 213 бала килде. 213 бала белән килә я абысы, я энесе, я әтисе, я әнисе. 600-700 кеше җыела. Менә шулай иттергәндә балалар да килә ул. Җәлеп итү дигәннән имамның эше ул мәчет эчендә генә булырга тиешме, я булмаса инде ул теге чыгып гаиләләрдә, шул ук мәктәпләрдә, башка җирдә эшчәнлек алып барырга тиешме? Аузубиллахи минашшайтанирраҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Монда инде имам дигәч мәктәпкә һәм каяда булса барып дингә чакыру әлбәттә закон ягыннан без карарга тиеш аны. Чөнки диндәге булган кеше ул былай гына өйгә кереп, яки инде мәчет мәктәпкә барып
дин турында ашык итеп сөйли алмый, бу закон ягыннан тыелган дип әйтик инде. Ул шулай. Чөнки Авылларда андый практика авыл булсын, шәһәр булсын, бөтен җирдә шулай. Ләкин менә әйтелде гаит бар дип, әйтелде җомгалар бар дип, гаитләргә һәр вакыт, хәтта ки шул 1 сентябрьне алсак, һәр вакыт чакыралар. Әгәр дә инде ул рус җирлеге, христиан җирлеге икән, безнең инде атакайларны чакыралар. Әгәр дә инде безнең дин, ислам дине икән, хәзрәтләрне чакыралар. 1 сентябрь булсын яки мәктәп ахырында булсын, теге майларда булсын. Әлбәттә, ул вакытта инде имамнарыбызның килеп, аларга нәрсәдә булса әйтү мөмкинлекләре бар. Ул вакытта да бәлки шул гыйлем турындадыр. Дин турында түгел, мәсәлән, динебездәге гыйлем алуның өстенлекләре турындадыр. Бу да дин турында сөйләү. Чөнки дин ул теге комплекслы бер тандым дип әйтик инде. Ленар, мин сезне бүлдереп бер генә сорау бирәсе килә. Мин йөргән якларда берничә ел йөреп, шундый очракларны күрергә насип булды. Ул мәхәллә һәм мәчет яшәешенә бүтән төрле агымның килеп керә башлавы. Булар бар, бу Татарстанда да бар, Татарстан районнарында бар да бар, Ульян өлкәсендә дә бар, Мары илендә дә бар. Менә шул яңа агым килеп керә. Аның инде исемнәрен нәрсәләрен әйтеп тормыйбыз. Миңа калсам да бөтен кеше дә хәбәрдар бу турыда. Шул ук шәһәрдән атна саен кайтучы яшьләр аны ияртеп кайтырга мөмкин. Алар шундый фикерләргә авышкан булып кайтырга мөмкин. Менә шуннан башлана мәхәллә эчендә бүлеш. Менә шуннан соң башлана, юк, без бу имамны куймыйбыз, ул безгә туры килми. Ул безнеңчә түгел, ул дөрес түгел дип әйтү. Менә шуннан соң башлана бөтен авыл тормышын яңадан сүтеп җыярга теләү. Бу инде дөньяви якка да кагыла башлый. Һәм кайсы бер авылларда сугышларга хәтле барып җиткән очраклар булды. Ул менә шулай итеп прессага чыкмады, күпертелмәде генә. Бу очракта мәхәлләләр ничек итеп каршы торырга мөмкин менә шушындый агымнарга? Һәм ул агымнар ничек дип әйтим инде, аларны көйләп буламы? Мәхәлләнең юнәлешен билгеләп буламы? Мондай теориядә әйткәндә җиңел бер караганда безнең бит имамнарыбыз укып кайткан булырга тиеш, нәкъ менә мөфтият тарафыннан рөхсәт бирелгән имамнар дип әйтик инде, сертификация, шаһадәтнамә алган имамнар. Имам гына таратмый бит ул дәгъватны. Юк, менә шул инде имамнар эшләргә тиеш мәхәллә белән. Бу яшьләр кайта атнага 2 генә көн дип әйтик инде. Имамның көне бар 7 көн. Без күрәбез теге медпунктка килә иртә белән аша үзенең ишеген, каядыр клубка килә үз ишеген аша үз кешесе. Имам да шулай кирип китә һәм әлегә безнең тормышта имам ул теге һөнәр иясе кебек кенә. Ул да үзенең мәчеттән ачты, кирип утырды, шунда утыра инде ул. Теге кич белән кайтып китә кебек. Ләкин имам әгәр дә сез әйтмешли мөмкинлек булган сайын, без ашларга йөрибез бит. Йөрибез. Исем кушарга йөрибезме? Йөрибез. Мәет буламы? Була. Бала туамы? Туа. Мөмкинлекләр күп. Вагазны әйтеп барырга һәм шул вакытта әгәр дә без кешеләрне әкрен генә чакырсак мәчеткә, мәчеттә инде алар белән дөрес юнәлештә эшләсәк, шул ук яшьләр әгәр дә сәймешли ялгыш юлдан китүче яшьләр кайтса, бабайларның, аларның антидот бик көчле. Алар сразу әйтә: "Син энем русча яшәсен бит кенә" дип куялар кайберләре. "Син энем безнеңчә түгел" дип кенә куялар. Шуңа күрә инде бу очракта безнең имамнарыбыз мәчеттә алар башлык та, алар хуҗа да, куштанып әйткәндә инде Аллаһ йөртә мәчет, ләкин аның карап торучысы, менә аның өчен җавап кайтаручы имам. Монда мәчетнең буш булмауы гына кирәк. Ул үзе көйләнә. Ринат, бүгенге көндә мәчетләребезгә иганәчеләр ярдәм итеп торамы? Бәлки нидер яңа проектлар бардыр. Менә сез яшь кеше буларак мәчетләргә сездән нинди өлеш керә бүген яшьләрдән? Иганәчеләр бүгенге көндә чынлап та бар. Һәм инде без әгәр дә безнең менә Нурлы Ислам проектын алып барабыз без бүгенге көндә команда белән. Һәм ул эшне алып барганда без нәрсәне күрдек, ничек итеп кирип киттек. Ул адым башланды безнең Хава мәчетеннән, Улы Кабанлы Хава мәчетеннән, Рештабының мәчетеннән, безнең Решт хәзрәтнең. Без нәрсәне күрдек? Без үзебез мөслим ягыннан буларак, безнең юл һәр вакыт үтә төнне, 4 сәгать, 5 сәгать кайтабыз. Һәм кайтканда безнең мәчетләр күренмичә кала. Һәм чынлап та, нигә без аны төнне күрсәтмәскә тиеш дигән фикер белән без яна башладык. Бу чакта инде бу мәчетне генә яктырту түгел, авылны гомумән яктырту. Менә сезнең каршыда беренчесе ул безнең Улы Кабан авыл мәчете. Һәм инде менә Ишбубый авылы мәчете бар. Һәм шушы эшне эшләгәндә нәрсәне күрдек? Безнең чынлап та бу мәчетләребез белән янып торган иганәчеләребез дә бар. Ул иганәче бу мәхәлләдән булмаска да мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә Арча районында яңа кенә авылны яктырган мәчеткә туры килсәк, аны яктыртты минем белән бергә укыган җегет, аның әбисе анда яши. Нәрсә эшлисез аны? Нәрсә эшлисез? Нәрсә өчен эшлибез? Әйе. Безнең өчен бу шундый ләззәт, дөресен әйткәндә. Без мәсәлән
Төнге 10-да килеп эшли башларга мөмкинбез. Иртәнге 4-тә кайтканда юлда татар бию яңгырый башлый икән, трассага туктап, трассага чыгып бии дә башларга мөмкинбез. Бик кызык егетләр икәнсез. Әйе. Шул хәтле ул безгә энергия бирә. Менә шушы эшне эшләгәннән соң аны күрү һәм инде хәзрәтнең күзендәге күргән очкынны күрү. Менә шуннан сөйнәбез. Ләкин инде бу аның яктырту бер өлеше генә. Без аны адымлап үстерә башладык. Берничә буынга таратырга дигән фикергә килдек. Мәсәлән, бүгенге көндә без үзебез яшьләр буыны буларак алып барсак менә, ләкин бездән дә яшьрәк буын бар. Шул вакытта бездән дә үстенрәк буын бар. Менә без бүгенге көндә яктыртык 16 мәчет, үткән 3 көн генә элек Чүпрәлдә булдык. Кайбер вакыт безнең мәсәлән Иганәче яктырта, кайбер вакыт безнең мәхәлләдә яктыртырга мөмкин. Шул вакытта без үзебез дә җиңелчә генә булса да ярдәм кулы сузып, мәчетләргә үзебезнең дә өлешне кертергә тырышабыз. Яшь буыннарга килгәндә, менә безнең бүгенге көндә конкурс. Һәм дини сабакларга да бәйле бугай әле ул. Ассаламу алейкум. Әйтеп китәсе килә, безнең авылларыбызның дәвамы, ул әлбәттә безнең балаларыбыз. Үзебезнең проектка 3 буынны да кертергә тырыштык, һәм дә инде балаларга килгәндә без конкурс игълан итәбез. Балалар нишләргә тиеш? Балалар үзләренең авылларындагы мәчетләрен кичке күренешен төшереп, бу булырга мөмкин проект яки берәр нинди рәсем, шуны төшереп, үзенең кулына тотып, видеога төшереп, шул вакытта шул мәчетнең тарихын сөйләп, безгә юллыйлар. Без үз чиратыбызда әлеге видео язмаларны куябыз социаль челтәрләргә, һәм инде 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар алган балаларга без бүләк итәбез әзер набор әлеге мәчетне яктыртыр өчен. Хәзрәт, менә мондый ысуллар белән балаларны яшь буынны мәчеткә тартып буламы? Мәсәлән, укып бетерделәр, шәкертләр, аларны җибәрергә кирәк авылларга стажировкага. Анда инде берничә ел эшлиләр дә, алар кайтып экзамен бирәләр дә, ординатура сымак, менә бу интернатура, ординатура сымак. Бирәләр дә, алар инде яхшы гына мәхәллә җиталар, алар инде укулары, значит, аларның үтешле булган. Шуңа күрә 80 без 80 шәкерт чыгардык, без 25 шәкерт чыгардык дип мактанып йөрүнең белмим мин ничек була, когда безнең авыл мәчетләрендә язаклар эленеп тора. Менә шуларны уйларга кирәк. Кадрлар мәсьәләсе ул шуннан да бик кискен тора. Рәшит абый, менә нәрсә эшләргә, ничек хәл итәргә моны? Менә хәзер битен 4-нче сыйныфларда беләбез, теге дөнья диннәре нигезләре, христиан, православие дине нигезләре, ислам дине нигезләре кирә. Менә мәсәлән миңа Тукайда биреп җибәрделәр основы исламской культуры. Ислам мәдәнияте нигезләре. Ничә яшьтән күрә? Бу 4-нче сыйныфлар. 4-нче сыйныфлар укыйлар моны. Китапны тагын бер күрсәтеп алсак, тамашачылар күрсен. Менә шушы китап ул. Менә әмма шушы китап дигәндә бер проблема бар. Менә шушы Тукай авылы Имам Наил хәзрәт Җамалетдинов ничә еллар күтәреп килә. Менә шушы китапны татарча чыгарырга иде дип. Ягъни без теге җиңел генә дип әйтим инде. Бездә теге төрле халыклар бар, төрле халыклар яши дип, төрле диннәр бар дип, дөнья диннәре нигезләрен укытабыз. Менә бит Нижгар өлкәсендә, Чувашстан республикасында, Мордовиядә ислам мәдәнияте нигезләрен сайлап алдылар. Әмма дәресләр рус телендә. Моны кем татарчага тәрҗемә ителә? Фәкать Татарстан гына. Менә ничә еллар күтәреп киләләр шу проблеманы. Шуны тәрҗемә итүче юк. Анасын бит Мулла педагогик белеме бар икән, аңа кыру тыела дигән нәрсә юк. Шул Рафис хәзрәт килеп, менә шуны рәхәтләнеп укыта алыр иде. Һәм бит аны татарча укыту ул мәктәптә татар мөхите булдыру да дигән сүз. Татар мөхитен сакларга кирәк авылларда. Бу әлеге дә баягы динне, безнең телне диндә саклаячак дигәнгә. Менә мәктәптә саклый булыр иде. Без авыл һәм дин турында сөйләшергә дип җыелган идек, әмма бихисап башка мәсьәләләргә дә кагылдык. Бик шундый күләмле сорауларны күтәрүче тапшыру булды. Не дисәң дә, мәчетләребез элек-электән авылның тормышын хәл итүче һәм бөтен авыл халкын төрле мәсьәләләрне хәл итү өчен бергә туплап торучы урыннарда булган. Бары тик дин яки дәгъват урыны гына түгел. Тәҗрибә күрсәткәнчә, алга таба да безне шундый заманнар көтә. Шуңа күрә мәхәлләләребезне барлык һәм аларны ныгытырга тырышыйк. Алар буш тормасын. Ураза гаете якынлаша, шуңа күрә форсаттан файдаланып, барлык мөэмин мөселманнарны бәйрәм белән котлыйсыбыз килә. Исәнлек, саулык, иман ныклыгы теләп калабыз. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт.